Xayrlı sәгатьтә ТНТV каналының тугры дуслары. Мин Ринат Атай сезне топ клип тапшыруында сәламлыйм. Җәй башланды, урамда рәхәт һава, ә биредә иң яхшы клиплар. Без башлыйбыз. Кызганыч. Тик бүген без Әбри Хәбриев белән собулашырга мәҗбүр. Яңа клиплар белән сине хит парадыбызда көтеп калабыз. Ә әлегә синең клибыңны әлеге тапшыру кысаларында соңгы тапкыр карыйбыз. Таң чыгында бәхет таптым бүген. Сен калдырып киткән идеңме? Янар бер ноктасы калмагандыр. Bir yaşasın indi didengme. Gül üstünde susap yatkan bәхет. Şunday tansıgıl seni dengme. Мәңгі yaşatırga бәхет gülüm. Yürek nazın anla üreğime. Берәүләр китә, икенчеләр килә. Минем иң яраткан мизгел. Яңа клипны каршы алабыз. Aşulanma Qoy vaqtda ağlamasam Seneni bilen Bir qozanda qoynamasam Qarşı aytib Xatiringni qoldırganda Yo'q so'zi bilen Yuragingni yandırganda Aşulanma Yo'qotilma bag'rimni Aşulanma Yo'qoltma seni qadringni Aşulanma Sabr bo'lsak uzar barda Aşulanib Yara salmağa aziz canıga Aşulanma Arısan da minden bir gün Minim kebek Ağlay olmaz seni bir gün Yarlarından Şitke taşa Şaq ağım minim de bit Bulğalıdır şunday şağım Aşulanma Yo'qotilma bag'rimni Aşulanma Yo'qoltma seni qadringni Aşulanma Sabr bo'lsa barda aşulanib Yara salmağa aziz canıga
Aşulanma Kişirik biz yalgışlarını Yalgışlarsız Yazık bulma yazmışlarını Bu dünyanın Konakları sinden inden Aşu aşar Üzgelen bizgenige Aşulanma Aşulanma Yok edilme berimine Aşulanma Yok adıma seni kaderine Aşulanma Sabır bulsa uzar barda Aşulanır Yara salma aziz canına Aşulanır Yara salma aziz canına Jey başlandı ve dostlar, Jeyni көңіллі етіп uzdırу planın tüzügensizdir indi. Lakin top klip tapşırığının Jeyge çıkarışların qararga unutmağız. İnkişaf kliplar atına sayın top klip tapşırığında. Biz alğa teba devam ederiz. Yaşтай күләм, син елмайганда, күңелем елмая, син моңайганда, җаным моңая. Җылы сүзләр, әнкәй сүзләре, иң нурлы күзләр, әнкәй күзләре, иң йомшак куллар, әни синеке, иң туры йөрәк, әниемнеке. And
Top klip topshiruvini davom etamiz. Shiratdagi shap klipni birgalab qaraylik. Сәлеметұрым, біз сенің білән енді көптен таныр. Һәм мен сені алып барасым келе. Меңа болған бик якын жерге. Анда шундый рәхәт. Минем күңелләрем тула. Анда мен всегда позитив, та энергия җыям. Һәм мен сені таныштырасым келе. Үземнең якын булган дусларым белән. Киттекме? Киттек. Моң дарьясы ағылада минем күңлем түреннән Достлар бергә шарылыйк әллә шарыларым шаны йөрәктән Менә шушы урын инде ул. Сизәсеңме? Нинди һава монда. Менә булары минем дусларым. Менә монсы Ракель, Фердинанд, Митхун. Әйтегезче, кемнәр тапкан, кемнәр уйлап чыгарган Моңлы итеп шаралар шаралау шигырене кигә салган Моң дарьясы ағылада минем күңлем түреннән Достлар бергә шарылыйк әллә шарыларым шаны йөрәктән Моң дарьясы ағылада минем күңлем түреннән Достлар бергә шарылыйк әллә шарыларым шаны йөрәктән Күңелләрең бер тулса да, шатлыкларың күп булса да Җырлагысыз, әй дусларым, булганда җыр дөньяда Моң дарьясы ағылада минем күңлем түреннән Достлар бергә шарылыйк әллә шарыларым шаны йөрәктән Моң дарьясы ағылада минем күңлем түреннән Достлар бергә шарылыйк әллә шарыларым шаны йөрәктән Моң дарьясы ағылада минем күңлем түреннән Достлар бергә шарылыйк әллә шарыларым шаны Моң дарьясы ағылада минем күңлем түреннән Достлар бергә шарылыйк әллә шарыларым шаны йөрәктән Моң дарьясы ағылада минем күңлем түреннән Достлар бергә шарылыйк әллә шарыларым шаны йөрәктән Әйдә бергә җырлыйбыз Әйдә бергә бинибез җырларны чын йөрәктән Тапшыруны карамый калган булсагыз, борчылмагыз. Үз-үзегезгә уңайлы вакытта tntv.tatar сайтына кирип, яраткан тапшыруыгызны карый аласыз. tntv.tatar сайтына рәхим итегез. Ой, йөрәгем, шул йөрәгемә сердце булмады.
Кычакларга рөхсәтеңне син итеп ал. Синең бөюдән башымда минем суета, күңелем сиңа тарта. Йөрәгем сикерә, син төшсәң биергә, янымда син бийсәң янымда, син кылансаң йөрәгем сикерә, син төшсәң биергә, янымда син бийсәң янымда, син кылансаң йөрәгем. Yanıma ağzını papitim, yüreğimni açıp Lubov Markov sina aykim. Senin billerin mene işbasam aparat, seni kursam min bikrat. Yüreğim sikire, sin tışsan birge, yanımda sin biysen yanımda, sin kılansan yüreğim sikire, sin tışsan birge, yanımda sin biysen yanımda, sin kılansan yüreğim. Benim ayağım senin karşını uğurlu, sana irkelenem pesikep etmeli. Senin yanında anıtılı Hadahandros, Dağız Kalius, Nivrus, Kalirus, Varikus, Pantilus. Oy! Yüreğim sikire, sin tışsan birge, yanımda sin biysen yanımda, sin kılansan yüreğim sikire, sin tışsan birge, yanımda sin biysen yanımda, sin kılansan yüreğim. Динара Сәйдбатталованың иң шәп клибы белән хит парадыбызны дәвам итәбез. Клип ошаса, ул сезгә ошаячак. Анысына иманым камил. TMTV.Tatar сайтында тавышларыгызны калдырырга онытмагыз. Ә хәзер әйдәгез бергәләп клибын да карап китик. Күзін юмып қабат иске ала, әне құлы салған ұл ашларны. Сағыш тұлы күзлер қотқа тоқай, күз яшлары тамалған хатларына. Аяз күндә дулы ярсыда, салқын җилле җанны өшетә. Тәрәзәгә карап чит җирләрдә ятим җаннар өйдән хәбәр көтә. Çıksın diye kıyaş zengir gökte, adımların sanap yol boyluydu. Әти қойда
ярсыйда салқын желі жаны жүті тәрәзәге қара шет жерлерде Ятим жаннар үйден хабар күтті Тәрәзәге қара шет жерлерде Ятим жаннар үйден хабар күтті Ятим жаннар үйден хабар күтті Үзе оңған, үзе шибер, үзе булган. Бәхетле әни істәуіне талантлы жыршы Айгөл Закиржанова тапшыруыбызны дәвам итә. Үтәр еллар жырына төшерелгән клип өчен тавышларыгызны жәлләмәгез. Ә хәзер бергәләп клипны карап үтәбез. Ялгыш карашына хак сүзләре керде Ятылар бозды безнең араны Миңа гына сөеп баккан күзләр Нигә диеп ятка карады Үтәр айлар, узып китәр еллар Яраларны вакыт давалар Сине искә алып кайчагында Сызлап куяр иске яралар Үтәр айлар, узып китәр еллар Яраларны вакыт давалар Сине искә алып кайчагында Сызлап куяр иске яралар Газапланып үтә һәрбер көннем Шит ярылар синең кочакта Нигә инде мине сайламадың Дөрләп янам кайнар учакта Үтәр айлар, узып китәр еллар Яраларны вакыт давалар Сине искә алып кайчагында Сызлап куяр иске яралар Һәрбер көнем сине уйлап узам Таңын арата синсез иртәләр Йөрәк җавап таба алмый ярсына Араларда безнең киртәләр Үтәр айлар, узып китәр еллар Яраларны вакыт давалар Сине искә алып кайчагында Сызлап куяр иске яралар Үтәр айлар, узып китәр еллар Яраларны вакыт давалар Сине
яллар. Рената, топ клипта иң яраткан клибың кайсы дип сорасалар, жавап бирә алмас идем. Чөнки барысы да миңа ошый. Ләкин оригинал яктан Эльвира Мифтахованың клибын билгеләп үтәр идем. Ирит җырына төшерелгән әлеге клип чыннан да башкалардан аерылып тора. Сез дә карап, үз бәягезне бирегез әле. Йөрәк яралары бик тирән, коткар мине иркәм. Вакыт узды, ябылып куйды, әллә кайчан көткән. Ничек була ул мәхәббәт, аңлат җаным. Качырма хисләреңне, ялса беренче адым. Йөрәгемне эрет, эрет, эрет. Синдә генә өмет, өмет, өмет. Уят хисләремне, мәхәббәтне уят. Бәгърем минем яратасым килә кабат. Төшләремдә күреп уянам, китмә сөюк, китмә. Ялгызлыкка мине ташлама, ятим итмә иркәм. Очрашулар көтә күңелем, аңла җаным. Яшермә йөрәгеңне, сине сагындым. Йөрәгемне эрет, эрет, эрет. Синдә генә өмет, өмет, өмет. Уят хисләремне, мәхәббәтне уят. Бәгърем минем яратасым килә кабат. Бәгърем минем яратасым килә кабат. Каракай җыры белән Рамил Закиров топ клип тапшыруын дәвам итә. Ә мин сезнең исегезгә төшерәм. Клипларның язмышларын сез хәл итәсез. tmtv.tatar сайтына кереп, яраткан җырчыгыз өчен тавыш калдырыгыз. Ә без әлегә сезне Рамилнең үзенә тапшырабыз. Синдә генә кара җимеш чәчләр, эндәшкәч ишетәм шикәр сүзләр. Ай шундый тәмле, үзе берничек булмый, түзеп чәчәкләр ата безнең яшь йөрәкләр. Каракай тәмлеме, берлегән иреннәр карама, берсенә барлыгын күзләр, биләштәй йөзеңләр, шомыртай керфекләр күзеңдәй, сириннәр алып барам сиңа.
Biz par kelgan chiyalar Oy shunday tamli o'zi bir nishik bo'lmay To'zib suyuda bota bizning yosh yuraklar Qoraqay tamlama birgan erinlar qorama birsina qorlig'an ko'zlar Nilashday yuzinglar shumurtay kirpiklar o'zingday Sirinlar olib boram senga Sening bilan bir tuyulmay tillar Otlagan izingda o'sa gullar Oy shunday tamli o'zi bir nishik bo'lmay To'zib suyuda bota bizning yosh yuraklar Qoraqay tamlama birgan erinlar qorama birsina qorlig'an ko'zlar Nilashday yuzinglar shumurtay kirpiklar o'zingday Sirinlar olib boram senga Туйдырдылар бит инде бу күршеләре. Ну бар сөйләшеп киләләр шулар белән. Ярар инде. Минем җырны тыңлайлар бит. Юл итсеннәр кешеләр нормально. Ну бар инде сөйләш менә шулар белән, Ярар. Qoraqay tamlama birgan erinlar qorama birsina qorlig'an ko'zlar Nilashday yuzinglar shumurtay kirpiklar o'zingday Sirinlar olib boram senga Аиданың исеңдәме җыры берәүне дә битараф калдырмады. Хәзер инде менә аның клибы да безнең тамашачыларны сөендерә. Аидаға иҗатында уңышлар телибез, ә хәзер аның клибын карыйбыз. Исеңдәме йолдызлардан бергә җыя идек без таныш исемнәр Төшләремдә һаман сине күрәм Онытылмыйм ул хисләр исемдә Исеңдәме йолдызлардан бергә җыя идек без таныш исемнәр Төшләремдә һаман сине күрәм Онытылмыйм ул хисләр исемдә Исеңдәме кышлар моңа тыңлап Үткәрдек без язгы кичләрне Уйларыбыз һәр чак бер булса да Яшердек без сөю хисләрен Исеңдәме йолдызлардан бергә җыя идек без таныш исемнәр Төшләремдә һаман сине күрәм Онытылмыйм ул хисләр исемдә
Мәхәббәт турында җырланган җырларны барыбыз да яратабыз инде. Ә менә Сөмбел Билалова тыңлап кына калмый. Әле күңеленең иң түренә үтеп керердәй итеп җырлый да. Каршы чык җырына төшерелгән клибын әйдәгез бергәләп карыйк. Йылмайып бер көлгенә, күңел гөлгенә, йөрәккә утлар яккан, ул бит җаным син генә. Очрашулар көт кенә, кил дип әйт кенә. Матур тормышның юлын минем белән үт кенә. Каршы алдыма, чык син юлларыма. Көтөмө дип кагыл минем кулыма. Каршы алдыма, чык син юлларыма. Көтөмө дип кагыл минем кулыма. Уйларым синең янда, йокысыз таңда. Мәхәббәт һәм син дә мин, калабыз бу җиһанда. Каршы алла ай юлы, шатлык туп-тулы. Татлы хыялның барсын, сөйлим сиңа бу юлы. Каршы алдыма, чык син юлларыма. Көтөмө дип кагыл минем кулыма. Каршы алдыма, чык син юлларыма. Көтөмө дип кагыл минем кулыма. Каршы алдыма, чык син юлларыма. Көтөмө дип кагыл минем кулыма. Каршы алдыма, чык син юлларыма. Көтөмө дип кагыл минем кулыма. Каршы алдыма, чык син юлларыма. Көтөмө дип кагыл минем кулыма. Яраткан дуэтыбыз Ләйсән Гимаева белән Булат Бәйрәмовның «Рәхәт яшәргә дөньяда» дип аталган клибын күпләрегез яратты. Шул исәптә мин дә, чыннан да нәкъ җырдагыча дөньяны яратып, һәр көнгә сөенеп яшик дуслар. Һәм татар эстрадасының алыштыргысыз җырчыларының клибына күчик. Язмыш сукмагын, бырма юлларын, җиңел үтәргә кулга алып кулларын. Биеп яшәргә, җырлап яшәргә, сөеп яшәргә тик уйларым. Тормыш мәхәббәт белән тулганда, яхшы кайф булганда, бергәләп яшәү рәхәт, янда дуслар булганда. Мәхәббәт белән тулганда, яхшы кайф булганда, йөрәкләр янып торганда. Рәхәт яшәргә дөньяда. Карап
яшәү рәхәт, янда дуслар булганда, мәхәббәт белән тулганда, яхшы кәеф булганда, йөрәкләр янып торганда, рәхәт яшәргә дөньяда. Яшәү рәхәт, янда дуслар булганда, мәхәббәт белән тулганда, яхшы кәеф булганда, йөрәкләр янып торганда, тормыш мәхәббәт белән тулганда, яхшы кәеф булганда, бергәләп яшәү рәхәт, янда дуслар булганда, мәхәббәт белән тулганда, яхшы кәеф булганда, йөрәкләр янып торганда, рәхәт яшәргә дөньяда. Сирина Зәйнетдинова ныклы адымнар белән татар шоу-бизнесы буйлап атлый. Үз тамашачысын, үз тыңлаучысын тапты. Бик күп матур җырлар яздырды. Радио, телевидение аны һәр даим ишетеп, күреп була. Иң яхшы клиплар җыелган хит парадыбызда үз урынын тапты. Алга таба Сиринәгә бары уңышлар гына теләп калабыз. Әлегә аның клибын карыйбыз.
Qaysı jырчыбыз bu atnaның birinchi урынына лайык булды икән? Тиздән беләрбез. Бүгенгә тапшырылган клипларына кыскача күзәтү ясап алыйк. Aşılanıma yokka dilime bebeğimle Aşılanıma yok altıma seni kaderini Aşılanıma sabır bulsa gozar barda Aşılanım yara salmağa siz canığa Yüreğim sikire, sen düşsen bir yere Yanımda, sen değilsen yanımda Sen kalansan yüreğim sikire, sen düşsen bir yere Yanımda, sen değilsen yanımda Sen kalansan yüreğim Ayaz kunda dolu yarsıda Salgın jille canı üşüde Үтер aylar, узып китер yıllar Yaralarını vaqt davalar Seni iske alıp qayşağında Sızlap duyar iske yaralar Yüreğimde Sindegine ümmet, ümmet, ümmet Qarakay təmləmə Bərgən irənlər qarama Birsinə qarlığın күзләр Biləşdəy yüzünlə Şımırtay kirpiklər күзіңдәй Sirinlər alıb barar singə Sindege yıldızlardan birge Jiyaydı biz tanış isimler Düşlerimde haman seni görem Anlatamıyorum o hisler isimde Karşı karşı aldıma Şık seni yollarıma Küttüme deyip kaval Benim kuluma Karşı karşı aldıma Şık seni yollarıma Küttüme deyip kaval Benim kuluma Turmuş мәхәббәт белән тулганда, яхшы кайф булганда, бергәләп яшәү рәхәт. Янда дуслар булганда, мәхәббәт белән тулганда, яхшы кайф булганда, йөрәкләр янып торганда. Uçlarıma salıp yüreğim Rıza diyen sözü aytemdim Günyelimde küpnün az bulsa Barın sina bilek iterimdim Тапшыруыбызны дәвам итәбез. Һәм чираттагы җырчыбыз ул Альберт Валиуллин. Араларга ят кертмәм дип аталган мәхәббәт тулы җырына төшерелгән клип инде ничәнче атна иң яхшы клиплар исемлегендә.
Һәм бу юкка гына түгел. Иң шәп клипларның берсе әлеге минутларда сезнең өчен TMTV каналында. Карыйбыз. Сезгә посылка? Миңа? Кемнән? Монда язылган картлар йортыннан. Сау булыгыз. Рәхмәт. Син миңа, мин сиңа ят инедем. Күзләрдә очкыннар калмаган. Кайчандыр дүрләгән учакның ялкыны сүрелеп югалган. Гомерләр бит синесез үтелгән. Тормышлар җайланган бик күптән. Инде мин йөрәгем түренәм, ятларны һич кертмәм, юк кертмәм. Ялгышып адашкан җаннарны язмышлар игезләп парлаган. Ни гомер төзелгән бәхетнең шәпләрен төзәргә юл куймам. Гомерләр бит синесез үтелгән. Тормышлар җайланган бик күптән. Инде мин йөрәгем түренәм, ятларны һич кертмәм, юк кертмәм. Гомерләр бит синесез үтелгән. Тормышлар җайланган бик күптән. Инде мин йөрәгем түренәм, ятларны һич кертмәм, юк кертмәм. Инде мин йөрәгем түренәм, ятларны һич кертмәм, юк кертмәм. Ятларны һич кертмәм. Ни кызганыч, топ клип тапшыруы ахырына якынлашты. Иң яхшы клипларны сезнең белән мин Рената Тей барладым. Үз позицияларына урнаштырдым. Ә хәзер сезнең белән саубуллашыр вакыт килеп җитте. Яхшы кәеф, матур җәй теләп калам.
Мин Рената Тей. Пока-пока.